Бүген Чаллы трамвай идарәсенең җыелышында булдыгыз, билгеле булганча, анда инде бер мәсьәлә булып, шушы трамвайларда татарча игъланнар бирү мәсьәләсе дә торды. Сез анда катнаштыгыз. Менә алган тәэсирләрегез андагы сөйләшүдән нинди? Беренче мин генераль директорның беренче урынбасары Архипов Евгений Иванович янына кердем. Аның белән сөйләшеп утырдык. Бик ипле сөйләште. Безнең күтәргән мәсьәләләргә уңай карады. Җыелышка мэриядан мэрның ярдәмчесе Горбунова Ольга Глебовна чакырылган иде. Үзен чыгышын ул татарча башлады. Әз генә теге әйтелеше чын татарча түгел, ләкин бөтен сүзләрне дөрес итеп әйтте. Миңа бик ошады. Халыкта трамвай идарәсендәге анда бер 150ләп хатын-кыз җыелган иде. Бу аларның ярты еллык җыелышлары. Алар да бик җылы кабул иттеләр. Менә без үзебезнең шушы Аксакаллар шурасы, Туган тел инициатив группасы күтәргән сорауларны Ольга Глебовна үзе менә без ничек уйлыйбыз, шулай итеп әйтеп куйды. Ике теллек закон турында әйтте. Халык уңай кабул итте. Анда сораулар булды инде. Үзләренең теге технологик трамвай йөртүенең технологиясе бар бит инде. Шуңар кагылышлы. Ләкин халык гомумән бөтенесе уңай кабул иттеләр бу тәкъдимне. Менә бит инде шушы татарча, русча игъланнарга сөйләшүләргә килгәндә, чынлап торып та инде менә каршы килүче марҗалар булмадымы дип әйтик, инде урыс кешеләре булмадымы? Кирәк түгел татар теле дип. Юк, алай каршы килүчеләр булмады. Әйттеләр генә менә бик күп информация әйтергә кирәк. Шунысы ул теге трамвай йөртүнең куркынычсызлыгына каршы тәэсир итә. Менә шул яктан гына әйттеләр. Аннары нитләр инде теге магнитофон кебек әйберләр алып шуларны трамвайга куярга, бу мәсьәләгә берсе дә артык тискәре, бер кеше дә артык түгел, тискәре әйтүчеләр булмады дияргә була. Менә Казан үрнәген искә алмадылармы? Чөнки универсиада алдыннан Казанда инде татарча, русча, инглизчә игълан бирүләр, белдерү бирүләр киткән иде. Юк, ул темага әйтмәделәр. Монда нигенә теге шушы информатик магнитофоннарны сатып алу, бәясе ничек куярга, шул мәсьәләләргә итте каралды. Евгений Иванович, менә Чаллы шәһәрендә трамвайда татарча белдерүләр артык әйбәт түгел инде. Менә бүген шушы хакта җыелышта сөйләшү булды, анда инде татар иҗтимагый үзәге вәкилләре дә булды. Менә эшләр ничегрәк шушы эшне уңайтырга әзерләнәсез? Хорошо. Я вопрос понял, но для того, чтобы не коверкать язык, вы уж меня извините, давайте я на русском языке скажу. Значит, во исполнении требований закона Республики Татарстан о двух государственных языках Республики Татарстан, мы, во-первых, при подготовке водителей трамваев, значит, в обязательном порядке проводим обучение порядку, значит, применения двух языков Республики Татарстан. Это в отношении водительского состава касается. Во-вторых, значит, из 210 водителей, состоящих в штатах нашего предприятия, 50% это водители русскоязычные, будем говорить, не владеющие языком коренного населения Республики Татарстан. Поэтому для того, чтобы, значит, также они могли, значит, обеспечить выполнение данного закона, мы вот подготовили такие вот, на каждый маршрут у нас вот такие вот есть памятки. И водитель, выезжая на линию, получает вот эту вот памятку. Здесь, видите, перевод с русского, название остановок с русского языка на татарский язык. И вот, будем говорить, те уже, кто пользуется постоянно этими памятками, будем говорить, и без них выучили перевод на татарском языке. А кто-то еще пока, будем говорить, недостаточно владеет, мы вот это вот, значит, памятки такие выдаем. Сегодня у нас было подведение итогов по итогам 6 месяцев. Значит, мы вопрос исполнения закона Республики Татарстан о двуязычии тоже, будем говорить, поставили вопросом номер 1. Не скажу, что это дело одного дня. Более того, значит, мы даже планируем, значит, обратиться в администрацию города по оказанию нам помощи, значит, по изысканию средств на приобретение автоинформаторов. Это облегчит работу. Вот обратили внимание, в новых вагонах наших, вот такие вот новый приход прошлого года, нынешнего года, значит, там стоят автоинформаторы.
там уже люди, которые в совершенстве владеют татарским языком, всю информацию, которую необходимо доводить до пассажиров, мы ее записываем, и она, значит, идет уже. Вот таким образом мы планируем обеспечить выполнение данного закона. Татьяна ханым, менә шәхсән үзегезгә, инде башка хезмәттәшләрегезгә менә шушы трамвай тукталышларын татарча әйтүне сорап мөрәҗәгать итүчеләр булгалыймы? Юк, менә мин үзем трамвай идарәсендә 30 елдан артык эшлим. Андай сорау белән бер көннең дә минем яныма килгәне булмады. Ләкин кызым эшли трамвайның управлениедә водитель булып, бүтән хезмәткәрләрем андай сорау белән килүчеләр булды дип әйттеләр. Менә инде чынлап та татарларның бер өлеше бит шушы игъланнарны татарча әйтүне сорый. Менә ул сез инде шушы трамвай йөртүче буларак кирәк дип саныйсызмы татарча белдерүләр ясауны? Татарстанда яшәгәч татар теле кирәк дип саныйм мин. Ләкин безгә мин үзем татар булсам да, инде хәзер бит күптәннән бирле Татарстанда ничектер рус теле күбрәк урын ала. Шуңа күрә хәзерге көндә без татар кешеләре дә инде күп сүзләрне татарча оныттык. Әйтә башлавы беренче микрофоннан ничектер авыррак сыман тоеладыр. Хәзер инде өйрәндек. Менә шушы трамвай тукталышларын татарча, урысча ничек белдергәнегезне күрсәтсәгез иде. Следующая остановка трудонакопитель по требованию. Киләсе буа туплау тукталышы сорау буенча. Менә шушы инде трамвай тукталышларының татарча тәрҗемәсен сез камил дип саныйсызмы, үзгәртәсе бармы? Үзгәртергә кирәк. Дөрес түгел кайберләре. Читен бик рус теле, русча сөйләшкән кешеләргә бик читен. Шуңа күрә аны үзгәртергә кирәк.